Башкортостандың тарихи кумарткаларын яшь буын белеп үсәргә тиеш. Был туралы археология яшьтәр өчен дип аталган семинарда билдәләнде. Унда Көньяк Уралдагы казыну эшләре, тарихи экспедициялар үзенчәлекләре турында фикер алышынды. Галимдар әйтүенчә, Көньяк Урал археологтар өчен хазиналар төбәге. Республикабыз һәм тарихи Башкортостан биләмәләрендә Ер шары һәм кешелек тарихындагы төрле дәверләргә кагылышлы артефактларга юлыгырга мөмкин. Шуңа уларны кадерләп һаклау, киләһе буынга yetkерү заман фәне алдында торган төп бурыстарның береһе. Көньяк Уралды тарихчылар, кайбер тарихчылар археологик каландайк дип атайлар. Чөнки Көньяк Уралда палеолит заманынан башлап яңа усур һәйкәлләренә, памятникларына, археологик объектларына бай. Бүгенге көндә 5000-нән күбрәк археологик объект, памятник бар. Шуга бұл памятникларда хакларга кирәк, кешеләргә аңлатырга кирәк уларның әһәмиятен, барлыгын, чөнки төрле кешеләр була, төрле нияттәр менән ул объектларга баралар. Шуның өчен безгә тарихчылар буларак, бұл ердә яшәгән кешеләр буларак, бұл объектларда хакларга кирәк.